Üç pışмaqның яклары һәм пышмаклары арасындагы бәйләнеш буенча практик эшкә күчәбез. Беренче мәсьәлә. ABC üç пышмагының C түбәсе аша аның AA1 бисектрисына параллель булган һәм AB турысын D ноктасында кисеп үтүче туры үткәрелгән. AC һәм AD-ның тигезлеген исбатларга кирәк. Димәк, мәсьәләнең шарты буенча безгә ABC üç пышмагы бирелгән. AA1 A пышмагының бисектрисасы икәнлеге билгеле һәм AA1 бисектрисага параллель CD турысы үткәрелгән. AC һәм AD-ның тигезлеген исбатларга кирәк. Беренчедән, мәсьәләнең шарты буенча AA1 бисектрисы. Димәк, бисектрисы A пышмагын урталай бүлә дигән сүз. Ягъни BAA1 һәм CAA1 пышмаклары тигез. Икенчедән, мәсьәләнең шарты буенча AA1 һәм CD-ның параллельлеге бирелгән. Ике турының параллельлек билгесе буенча аркылы ятучы пышмаклар тигез була. Ягъни CAA1 пышмагы һәм ACD пышмагы тигез. Өченчедән, BAC пышмагы ADC üç пышмагының тышкы пышмагы. Ягъни BAC пышмагы үзе белән чиктәш булмаган, калган ике пышмакның суммасына тигез. Бу беренчедән. Икенчедән шулай ук BAC пышмагы ике тапкырланган пышмак CAA1-гә тигез. Һәм ADC ACD пышмакларының суммасына тигез. ACD пышмагы үз чиратында CAA1 пышмагына тигез булганга күрә, бу тигезлектә ACD пышмагын CAA1 дип алыштыра алабыз. Ягъни ике тапкыр пышмак CAA1 тигез килеп чыга, пышмак ADC кушам ACD пышмагы CAA1-гә тигез булды, димәк аның орнына пышмак CAA1 дип язабыз. Һәм бу тигезлекне гадиләштерсәк, CAA1 пышмагы ADC пышмагына тигез килеп чыга. Дүртенчедән, CAA1 һәм ACD пышмаклары үзара тигез. Шулай ук CAA1 пышмагы ADC пышмагына тигез булды. Бу ике тигезлектән ACD һәм ADC пышмакларының тигезлеге килеп чыга. Димәк, ACD üç пышмагының ике пышмагы тигез булды, тигез пышмакларга каршы тигез яклар ята дидек. Димәк, AD һәм AC тигез. Мәсьәләне исбатладык. Икенче мәсьәлә. Нигезе AC булган тигез янлы ABC üç пышмагында A һәм C пышмакларының бисектрислары O ноктасында кисешәләр. AOC üç пышмагының тигез янлы икәнлеген исбатлагыз. Мәсьәләнең шарты буенча ABC üç пышмагы тигез янлы дип бирелгән. Тигез янлы üç пышмакның нигез яндагы пышмаклары тигез булганлыктан, димәк, BAC пышмагы һәм BCA пышмаклары тигез. AA1 һәм CC1 A һәм C пышмакларының бисектрисалары. Димәк, AA1 бисектрисасы A пышмагын урталай бүлә һәм CC1 бисектрисасы C пышмагын урталай бүлә. Үз чиратында A һәм C пышмаклары тигез. Димәк, килеп чыккан 4 пышмак, беренче, икенче, өченче һәм дүртенче пышмаклар тигез дигән сүз. Һәм үз чиратында 1 һәм 3 пышмаклары тигез була. 1 һәм 3 пышмаклары AOC üç пышмагының нигез янындагы пышмаклары. Икенче нәтиҗә буенча тигез пышмакларга каршы тигез яклар ята. Димәк, 3 пышмагына каршы ятучы AO ягы 1 пышмагына каршы ятучы CO ягына тигез дигән сүз. 3 пышмакның 2 ягы тигез, димәк AOC üç пышмагы тигез янлы.
Мәсьәлә исбатланды. Üçüncü мәсьәлә. Ога биременең 15-нче мәсьәләсен карыйк. Туры пычмаклы өч пычмакның ике кысынкы пычмагы 4:5 чагыштырмасында. Зур кысынкы пычмакны табыгыз. Җавапны градусларда бирегез. Мәсьәләнең шарты буенча туры пычмаклы өч пычмак бирелгән. Һәм бу туры пычмаклы өч пычмакта ике кысынкы пычмакның чагыштырмасы 4:5. Ягъни А пычмагының Б пычмагына чагыштырмасы 4:5 дигән сүз. С пычмагы 90 градуска тигез. Һәм гомумән өч пычмакның пычмаклары суммасы 180 градуска тигез. С пычмагы 90 градуска тигез булганлыктан, калган ике кысынкы пычмакның суммасы 90 градуска тигезгә килеп чыга. А һәм Б пычмакларының чагыштырмасы 4:5, ягъни бер өлешне x дип алсак, ул вакытта тигезләмә килеп чыга. А пычмагы димәк 4 өлеш, димәк 4x-ка тигез, Б пычмагы 5 өлеш, димәк 5x-ка тигез. Бу тигезләмәне шешеп x-ны тапсак, x 10 градуска тигез. Ягъни бер өлеш 10 градус, А пычмагы 4 өлеш 40 градуска тигез була. Һәм Б пычмагы 5 өлеш, димәк 50 градуска тигез була. Мәсьәләнең шартында зуррак пычмакны күрсәтергә кирәк иде. Димәк, җавап 50-гә тигез. Бүгенге дәрестә өч пычмакның яклары һәм пычмаклары арасындагы бәйләнешләр темасын өйрәндек. Киләсе онлайн дәрестә очрашуларга кадәр сау булыгыз.